Үзгәрешләргә ашыклык. Сез тормышыгыздагы үзгәрешләргә ничек карыйсыз? Сез аларга сөйнәсезме? Әллә ниндидер яманлыктан куркасызмы? Бу бик мөһим сорау. Ахыр чиктә, тормышыгызны ничек күрергә телисез? Шулай итеп карашаксызмы? Моны нәкъ менә шушы сорау хәл итә. Урамга карагыз әле. Сез анда үзгәрешләргә душар булмаган берәр нәрсәгә төртеп күрсәтә аласызмы? Бу дөньяда бөтен нәрсә дә үзгәрә. Үзгәрешсез калган бер генә нәрсә дә юк. Хәтта таулар да, кыялар да үсә яки ишелә. Хәтта җаһан да үзгәрә. Тотрыклылыкка ябышу адәм баласының иң тирән ялгышларының берсе. Тотрыклылыкка ирешәм дип, сез табигатьнең төп кануннарының берсен бозасыз. Сез гравитация, тарту көче турында бик яхшы хәбәрдар, һәм шуны белгән хәлдә бер дә балконнан сикермисез. Үзгәрешләр канунында шундый ук. Аңа каршы барып булмый. Бары тик аның нәтиҗәсен тарту кешенеке кебек тиз арада күреп булмый. Вакыт кирәк. Ә нәтиҗә булачак. Әгәр сез тотрыклылыкка ябышкансыз икән, тискәре нәтиҗәгә ирешерсез. Әгәр тормыш агымына каршы бармагансыз, үзгәрешләрне җиңел кабул иткәнсез икән, нәтиҗәләр уңай булыр. Андый кешеләрне яшәшратам мин. Нигездә хатын-кызлар. Алар бер хәл була калса, төрле курсларга, семинарларга йөри башлый. Бу катлаулы хәлдән чыгу юлын эзли. Һәм чыннан да аларның тормышы эзенә төшә. Шунда ук түгел әлбәттә. Ләкин үзгәрешләр башлана. Биредә иң мөһиме үз өстендә эшләүдән туктамаска. Ир-егетләр белән безнең заманда хәл катлаулырак. Алар үз өстендә эшләүне йомшаклык билгесе дип кабул итә, һәм бу турыда бөтен дөньяга белдерүдән курка. Өстәүне хатын-кызларда бу турыда төрттереп алырга дигәндә форсатны ышкындырмый. Без тышкы дөнья аша үзебезгә үзебез җибәрә торган билгеләр күп һәм төрле була. Һәр кем өчен үз билгесе бар. Гәрчә алар арасында билгеле бер охшашлык табыла. Билгеләрне бу тормышта бер нәрсәдә булай гына килеп чыкмый дигән принципка таянып укырга өйрәнегез. Бер ханым иптәш кызының эшенә кагылып чыгарга уйлый. Иптәш кызының кабинетына чират икән. Ул чиратсыз гына кирип барганда, бер ир аның каршына чыгып баса да, әгәр чиратсыз гына керәсең икән, мин синнән тәбикмәк ясыйм дип куркыта. Алар бәхәсләшә башлый, шунда бу ханым бу бәхәс юкка түгелдер дип туктап кала. Ул арткы ишектән дә керә алган булыр иде. Ләкин аны кертергә теләмиләр икән, димәк, монда соңрак килергә кирәк дип уйлый һәм китеп бара. Бер сәгатьтән соң килсә, ул күптән хыялына торган курсларны алып баручы хатынны очрата. Төрле билгеләр бар. Аларны 4 төркемгә бүләргә мөмкин. Беренчедән, мәгълүмат алып килүче билгеләр төшләр. Безгә нәрсәдер аңлатырга теләүче бер-берсенә охшаш вакыйгалар, хurafatlар. Гап-гади мисал. Буш чиләкләр белән кашырга очраган хатын-кызлар нәкъ шушы төркемгә карый. Мондый билгеләр безне барысында дөрес эшлибезме дигән уйларга итерә. Икенчедән, безне кисәтә торган билгеләр. Алар безгә ашыкма, сабыр ит, вакыйгалар агышына каршы төшмә ди.
алга таба безнең ихтиярыбызны сыный торган билгеләр. Әйтерсең лә алар син теләгән әйбер чынлап та кирәкме? Ул сиңа ни дәрәҗәдә мөһим ди? Соңрак ул әйбер сезгә тагын да кадерлерәк була. Һәм сез ул үзгәрешләрегезне тормышыгызга җиңелрәк кертәсез. Тирә-юньдәге хәл вакыйгаларга игътибар белән карасагыз һәм эчке тоемлавыгызга таянсагыз, сез билгеләрне дөрес итеп укырга өйрәнерсез. Шул ук вакытта 4нче төркемгә карый торган билгеләр дә бар. Күпне күреп һәм еш кына эчке аңга таянып, кайбер кешеләр үзләрен башка бер нигә дә яраксыз дигән нәтиҗәгә килә һәм дингә бирелә. Яки баш аягы белән рухи үсешкә чума. Шул рәвешле җиһанның төп кануннарының берсе бозыла. Тышкы дөнья белән бердәмлек югала. Кешеләрнең физик пландагы тормышы туктап кала. Алар кагыйдә буларак фәкыйрьлектә яши. Шул рәвешле үзе өчен фани дөньяның авыр, газаплы булуын янә бер раслый. Андыйлар безгә бер нәрсә дә кирәкми, барысы да җитә дип тәкрарлый. Ләкин аларның йөзләренә карасаң, бу дөньядан канәгать булмауларын укырга мөмкин. Алар бу дөнья өчен ачык түгел, киресенчә ябык, йөзләрендә кырыслык, яисә газап билгеләре чыккан. Алар физик дөньяга таба бер адым да ясамыйча торып, канәгатьлек алмаячак. Алар тормыш бүтән парадокслары белән бергә шул рухи үсешне тәшкил итүен аңламый торып, рәхәтлек кичермәячәк. Алар бу дөньяда кыенлыкларны җиңә-җиңә яшәргә өйрәнергә тиеш. Бу тормышта без үтисе төп бурыч шушы бит инде. Әллә түгелме? Тормышыгызга үзгәрешләрне кертергә телисезме, юкмы? Сезнең ихтиярда. Ә хәзер бу темага кагылышлы чикләүче инануларга мисаллар китерик. Барысы да ничек бар, шулай калсын. Мин түзәм. Үзгәрешләр тормышыма ыгы-зыгы алып килә. Үзгәрешләр миңа бер яхшылык та китермәячәк. Көтелмәгән үзгәрешләр мине чыгардан чыгара. Әгәр мин үзгәрешләргә юл куйсам, мин тормышымда контрольны югалтачакмын. Ахыр чиктә тормышымнан иминлек китәр. Моның ни мәгънәсе бар? Ничек кенә тырышсам да, барыбер бер ни дә үзгәрмәячәк. Ә хәзер үзгәрешләргә ачык булу өлкәсендә үзегезгә туры килә торган чикләүче инануны эзләгез. Ә хәзер чикләүче инануларга алмашка яңа фикер мисалларына тукталыйк. Барысы да ничек бар, шулай калсын. Мин түзәм. Яңа фикер. Мин корбан булырга риза түгел. Мин үпкәләремне җилгә таратам. Тормышыма сөенечләр иминлек керсен. Үзгәрешләр тормышыма ыгы-зыгы алып килә. Яңа фикер. Мин үзгәрешләр белән бергә үзгәргә өйрәнәм. Үзгәрешләр миңа бер яхшылык та китермәячәк. Яңа фикер. Ни генә булса да, барысы да яхшылыкка дигән сүзләргә ышанам. Чынлыкта тормышымда гел шулай килеп чыга да. Көтелмәгән үзгәрешләр мине чыгардан чыгара. Яңа фикер. Көтелмәгән үзгәрешләр мине яңа чыгырга бастыра. Миңа алар да бик тә туры килеп тора. Әгәр мин үзгәрешләргә юл куйсам, мин тормышымда контрольны югалтачакмын. Ахыр чиктә тормышымнан иминлек китәр. Яңа фикер. Мин контроль йөгәнен ни дәрәҗәдә катырак кысам, ул шундый көч белән минем кулдан ычкына бара. Иминлек нәкъ менә шул үзгәрешләргә бәйле. Мин үзгәрешләр агымына кушылам. Моның ни мәгънәсе бар?
Яңа фикер. Әгәр мәгънә юк икән, тормыштан китүең яхшырак. Әгәр мин монда икән, димәк, мин барысыннан да канәгать. Мин тормыш яклы. Мин үзгәрешләр якты. Мин тормышта шатлыкларга юлашам. Ничек кенә тырышсам да, барыбер бер ни дә үзгәрмәячәк. Яңа фикер. Әгәр бер нинди үзгәреш тә юк икән, димәк, мин нәрсәнедер дөрес эшләмим. Тормыш мәңгелек хәрәкәт ул. Мин хаталарымнан сабак алам һәм тормышымны ничек күрергә телим, шулай корам. Ә хәзер үзегезгә туры килә торган шикләүче инануга алмашка, үзгәрешләргә кагылышлы яңа фикер уйлагыз. Ихтимал, сез үз гомерегездә беренче тапкыр күңелегез түреннән төгәл мәгълүмат алгансыздыр. Сез бәлки үз гомерегездә беренче тапкыр аңлы рәвештә фикерләү рәвешен үзгәртергә тырышып карагансыздыр. Ниндидер шит кешеләрнең карашлары йогынтысында түгел, ә үзегез теләгәнчә уйлап. Бу иреккә бер адым була да инде. Ничек телисез, шулай уйлыйсыз. Бәлки башта сезнең бик үк яхшы да килеп чыкмагандыр. Борчылмагыз. Тагын кабатлагыз. Фикерегезне төгәл формалаштырганчы кабатлагыз. Исегездә тотыгыз. Ул сезнең тормышыгызны үзгәртә ала. Шуңа да аны үзегезгә туры килә торган итеп формалаштырыгыз. Яңа фикер сезгә ошарга тиеш. Сез аны тулысынча кабул итәрлек булсын. Әгәр кайсыда булса бер сүз ошамый икән, яки урынында түгел кебек тоелса, икенче сүз белән алыштырып карагыз. Моның өчен сез яңа фикерне язып куйгыз. Үзегезне тулысынча канәгатьләндерә торган җөмлә килеп чыкканчы языгыз. Аны хис тойгыларыгыз, йөрәгегез белән тыңлап карагыз. Шул шагында теләгәнегезгә ирешерсез. Эшегездәге тышка чыгар. Фикерегезне үзгәртү юлында нинди уңышларга ирешүегез тышкы дөньягызда ничек шагылачаксың? Бу мистика булып тоелырга мөмкин, ләкин сездә декорациялар алмашынган кебек тәэсир кылачак. Сезне борчып торган иске проблемалар юкка чыгачак. Ихтимал, иске танышларыгызда тормышыгыздан китәр, алар урынына яңа элемтәләр барлыкка килер. Сез дөньяны яңаша тоя, кабул итә һәм күрә башлаячаксыз. Бер-берсенә охшаш нәрсәләр үзара тартыла. Монда да шул ук күзәтелә. Яңаша фикерләү рәвеше, яңа хәл вакыйгаларны, яңа кешеләрне үзенә тартып китерәчәк. Әгәр хәл вакыйгалар кабатлана икән, димәк, сез фикерләү рәвешен үзгәртмәгәнсез. Ихтимал, фикерләрегезне үзгәртергә омтылыш ясасагыз да, сез уйнап кына карагансыз. Тормышыгызга үзгәрешләрне кертергә уйламагансыз. Борчылмагыз. Тискәре мәгълүмат түгел бу. Бары тик уйланыр өчен азык кына. Теләсә кайсы мәгълүмат ни бары уйланыр өчен азык. Әгәр хәл вакыйгалар өлешчә генә үзгәргән икән, димәк, фикерләү рәвеше дә өлешчә генә үзгәргән дигән сүз. Бу дөньяда иң мөһиме гамәл һәм теләгән нәрсәгә ия булу. Әгәр сез чынлап та нәрсәдә булса телисез, һәм көн саен моның өчен нәрсәдә булса эшлисез икән, барысы да булачак. Омтылышларыгызны туктатмагыз.
барысында үз сүзегездә нык тора алу сыйфатыгыз хәл итә. Әлеге яңа фикерне көн сайын кабатлагыз. Транспортта барганда, эштә, өйдә, кайда уңайлы, шунда. Аның мәгънәсенә төшенергә тырышыгыз. Акыл белән генә түгел, йөрәгегез белән аңлагыз. Аны эчтән генә дә кычкырып та кабатлагыз. Иң мөһиме, аңа кабат-кабат кайтыгыз. Яңа фикерләр эчке аңга кереп урнашсын өчен берничә тапкыр аңа кайтып кабатлау җитә. Әгәр сезнең аларны үстерәсегез һәм көч бирәсегез килә икән, уй формаларының үсә булуын искә төшерик. Аларга ешрак кайтырга кирәк. Алар тизрәк үскән сайын иске ышануларны тизрәк кысырыклап чыгарачак. Кайчак шулай була. Сез яңа фикерне бүтән йөрәгегез белән тоясыз. Әйтерсең лә барысы да үзеннән үзе хәл ителде. Бу илһам килү дигән сүз. Бу чиракта фикер бер мизгел эчендә сезне яулап алды да, алга таба сезгә үз өстегездә эшләүне талап итмәячәк. Ул иске фикерне алыштырып куйды. Яңаша караш сезнең алда үч төбендәге ята. Ә йөрәк турысында бер нәрсә белән дә бута булмый торган рәхәтлек сизелә. Бутылысы белән галәм кануннарына тура килә торган фикерләргә кагыла. Әгәр сез чыннан да нәрсәне дә булса дөрес аңлагансыз икән, галәм сезгә хәбәр итми калмаячак. Тормышыгызга игътибарлырак булыгыз. Тышкы дөньядан килә торган билгеләрне, хәбәрне укый белү, сезнең эчке дөньягызны аңлау һәм киләчәктә сезне ниләр көтүен белер өчен кирәк. Билгеләр сезнең уй-фикерләрегез, инануларыгыз, курку һәм блокларыгызның тышкы чагылышы ул.